1 май көнне Радищево телевидениесінің тішірі түркімі Иске Кулатк районы Яңа Зеленая авылына бик матур бәйрәмгә чакырылган иде. Авыл уртасында урнашкан мәдәният бинасы янына без килгәндә инде бик күпләп кунаклар җыелган иде. Бирдә Бәйрәм Шәкәев нык сагынган тойгылар белән аралашу тантана итә. Ләкин әлеге хисләрне килеп җиткәч кенә сизеп була. Менә авылга кергәндә үк мине нык курку алды. Белмим, әллә үзем авыл баласы булгангамы, әллә инде шушы районда туып үсеп чыккангамы, күңелгә бик авыр булды. Әлеге авылга килеп керүгә үк авылның тиздән юкка чыгачагы сизелә. Бик күп итеп ябылган өйләр, ябылмаганнары булса да карт-кырылар гына яшәүләре сизелә. Күптән инде биредәге йортларда төзекләндерү эшләре дә эшләнмәгән. Ирексездән яшьләргә төелеп, Айрат Сафинның "Кайтыгыз балакайларым" дигән җырын искә төшердем. Terzeleri yapılır, ишikleri suğulur. Eğer yırtta koytmasağız, yetim gibi görünür. Balakaylarım koytığız tuğan yurtka. Şatlanırlar kışkanlar, yılmayır karmavıkta. Balakaylarım koytığız tuğan yurtka. Şatlanırlar kışkanlar, yılmayır karmavıkta. Eğer yırtka koytmasağız, berengide şaşırmaz. Güz gününde bakşalarda yaşıçıları girmez. Balakaylarım koytığız tuğun üge. Başığız terezelerini, nur balkasını. Үткәнен белмәгән кешеләрнең киләчәге юк диләр. Шуңа күрә бәйрәм Бөек Ватан сугышында һәлак булган һәм яу кырларыннан кайта алмаган якташларыбызның һәйкәлләренә чәчәкләр куюдан һәм 1 минут тынлык белән искә алудан башланды. Соңыннан әби бабаларына, туган кардәшләренә, дусларына барырга теләгән кунаклар зиратка юл алдылар. Анда рухларга дугалар кылып, үлгәннәрнең каберен бел, исәннәрнең кадерен бел дигәндәй, янәдән бәйрәмгә кайтып, аралашуны дәвам иттеләр. Минем белән охшаш уйларга бик күпләре төшкән икән. Авылның киләчәге турында уйланып, яңадан күрешеп, очрашу максаты белән Рушан Идиатулла улы Ягудин даянган. Шул сәбәпле әлеге очрашуның төп оештыручысы да булган ул. Укытучы һөнәрен бу авылда башлап җибәреп, үзенең туган авылы Яңа Зимницага кайта. Ләкин язмыш шулай иттереп чыгара ки, аны озакламый яңадан Яңа Зеленаяга җибәрәләр. Һәм ул биредә 10 елдан артык директор булып хезмәт итә. Аның эшләгән дәверен бик күпләр мактап, җылы сүзләр белән телгә алалар. Ул бар эшне дә җиренә җиткереп, үз эше өчен янучы кеше иде диләр. Рушан абый инде әлеге бәйрәм турында әңгәмә вакытында бәян итте. Хәерле көн, беренчедән без сезне күрергә бик шат, иксез шиксез бүген бәйрәм Яңа Зеленая авылында. Нинди бәйрәм, ниндигә җыелыштыгыз? Иң беренче шуны әйткем килә. 1964 елда 7 yıllık mekteplәрне 8 yıllıkка әверелде ясадылар. Шул сәбәпле монда яңа укытучылар коллективы җыйдылар инде. Шунда мине дә направили району. Шулай итеп бер монда 2 ел эшләдем дә Зимницага киткән идем. Зимницада 2 ел эшләгәч, бу авылга секретарь партийный организациядә һәм директор школада итеп куйганнар иде. Вот шулай итеп барысы бу авылда мин 12 ел хезмәт иттем. 12 ел хезмәт иттем. И вот аннан инде мәктәпне халык балалар бөтен сәбәпле 2005 елда яптылар. Яңа мәктәп, 2 этажлы бик яхшы мәктәп салдыгыз 70 елны гына. 40 ел
мектеп дистут итті шул. И вот мен решил ничектер. Интернетке кірдім де рәсімлерін көрдім, карточкаларын көрдім. Шул. И решил метем шöyle жиіп бағым. Қасын таныйым, қасын танымайым. Шул шöyle. Менден инди изменениялар бар екен. Тұрмышта, алардан инди нәрсе екен. Шуны ойладым да шул решил, шул 40 ел bu mektepte, bu avulda okugan balalarını ciğerga. И вот, şükür Allah'a, по-моему, получается, жылжытылар. Но праздник в самом разгаре, бәйрәмнең иң чыныгына башланагына әле Рушан абый менә сезнеңчә бүгенге секендә авылның киләчәге нинди? Безнең авылның киләчәге, безнең девизыбыз әйләнеп авылга кайталы дигән девиз, аны ишеккә дә таккан. Шул мин ничек булса да хәзер үземнең выступлениясында хочу, чтобы авыл халкы шулар городтагына китеп совсем авылларын унутмасыннар. Булай барса авыл берчегә бетә. Аннан үткән халы гәтер монда Яңа Зеленай иде. Вот, чтобы ул хал булмасын өчен, мин алар шул үзебезнең укыган укучыларга шуны җиткергәм килә. Авылны бетермәскә кирәк, ничек булса да, пенсияга булса да чыккач килегез. Аты булар өйрәнгәннәр, зыбаларын яптылар, ниттеләр, киттеләр дә унуталар. Әмәк авыллар монда барысы да төзелгән яңалар 65-80 елларда. 65-ші елларда пленум ЦК болды. Ол койды задача о развитии хозяйства и приравнивании города с селом. И шуннан соң халық зарплата ала башладылар, 2 мәртәбә авансыдар. Вот, и шулай иттереп авыл он совсем үзгәрде. Мин келгәндә монда төгәл иде, конечно. Вот әле тетелеп барабыз. Ну, бәйрәм мөбарәк булсын, котлы булсын, зур рәхмәт оештырганыгыз өчен Рушан абый. Сезгә дә бик зур рәхмәт, кызым да. Әллә аралашуга сусаганнармы, әллә инде Яңа Зеленайлылар үзләре шул кадәр ачык күңелле, шат халыкмы? Аралашудан һич кенә баш тартмыйлар алар. Әлеге авылда яшәп килүче халык белән сөйләшми китсәк, дөрес тә булмас иде. Шунлыктан безнең бик күп әңгәмәләр арасыннан берничәсен сезгә дә тәкъдим итәбез. Сәния Яковлевна, бүген шундый матур бәйрәм инде авылыгыз гөрләп тора. Нинди бәйрәмгә җыелыштыгыз? Ей балам, беренчедән безнең шариат буенча зур бәйрәмебез бәйрәт, кичәсе бәйрәт көне. Икенчедән Рушан Ягодин директор булып эшләгән җыйды безне күрешергә, әлхәмдүлиллаһи шөкер. Бик жәл булды инде безнең, бик авылыбыз тату, бик яхшы иде. Ни өчен, ни сәбәп тетелгәндер, ни һич аңгарып бетерә алмыйбыз. Шуны искә алыр өчен Ягодин безне җыелышка чәчәкәтте. Хәзер мәктәп ябык инде сезнең, шулаймы? Мәктәп ябылды, кызым. Мин анда 25 ел эшләдем, повар булып, буфетчица булып. Әлхәмдүлиллаһи шөкер. Авылга килгәндә инде авылны тыргызып булырмы әле сезнеңчә? Бик кирәк иде. Чөнки биредә хайваннар саралды. Тавыклар асралды. Арбуздын үстерилде. Bütün затны шул балалар үстерделәр бит. Шул кешеләр үстерделәр бит. Әле ни өчен белмим, ни сәбәпле теттеләр. Сәния Яковлевна, әмәнә шулай бер күрешү үзе бер гомер диләр инде. Бүген бик күп иттереп сезнең төрле яклардан килгәннәрдер, кунаклардыр дип уйлыйм инде. Шушы бәйрәмнең әһәмияте нәрсәдә сезнеңчә? Шушы бәйрәмнең әһәмияте бергә җыелышып, бергә киңәшеп, безнең инде күп бизнес семинарыбыз да укып чыкканнар. Ничек булса да авызны торгызырга иде. Димәк, бу җыелышның төп сәбәбе, төп максаты авылны югалтмау. Шуның өчен. Да, шуның. Апа җаным, сезнең исем фамилиягез ничек инде? Мин Рәйсә Нагаева, авылда беренче булып балалар бакчасы ачтым. Балалар бакчасы сезнең аркылы ачылды дигәндә инде. Хәзер инде бер күңелдә әлбәттә ачык хисләр бардыр инде ябылгач, шулаймы? Конечно, миннән соң инде яңа детсад иде. Мин искедә дә, иске мәктәптә эшләдем. Аннан соң яңа балалар бакчасы төзеделәр. Аның инде фундаменты да калмады, тетеп бетерелделәр. Менә тетеп бетерде дигәч инде кем гаепле соң анда сезнеңчә? Нәрсә инде? Тормыш инде гаепле. 90-нчы еллар. Ну, ишеткәнегез бардыр бит инде, балык башыннан чыри башлый диләр инде. Шул инде балам, шул.
Менә сезгә ышандырылган газ дигән әйберне сез күргәнегез бармы соң быел елда да, юкмы әле? Минут Сызранда торам инде, мен 82 елда мен Киевгә чыктым, Сызранда яшим. Сез авылда яшисезме әлегә? Авылда тудым, авылда яшәдем, 60 ел шул авылда яшәдем. Газ дигән мәсьәләгә килгәндә ничек газ мәсьәләсенә ышандыралармы? Ышандыралар, елда ышандыралар. Ну юк. Ярар, өметсез шайтан гына диләр инде, өметләнеп калабыз. Рәхмәт, сезгә бик зур рәхмәт. Очень приятно вас сегодня видеть. Добрый день. Во-первых, что за праздник? Собрались? По какому поводу? Встреча выпускников Новозеленской школы за последние, наверное, 50 лет. Зуевна, скажите, пожалуйста, вот заезжая в село, очень больно видеть такое состояние села. Как вы думаете, село сколько еще продержится? Очень мало, если не будет никто переезжать и навещать родные места. И переехать еще, наверное, хотя бы на пенсию в нашу родную деревню. А как вы думаете, возможно ли это еще, можно ли еще восстановить все-таки? Надежды есть? Хотелось бы верить. Родные, поздравляю вас со встречей, с праздником 1 мая. Это, наверное, двойной праздник. Здоровье главное, не забывать родные места и удачи во всех начинаниях. Район хакимияте вәкилләре, район башлыгы урынбасары Манир Мәхмүд улы Баширов та әлеге бәйрәмдә. Авыл халкының кәефенә карата аның оптимистик рухы төшмәгән әлегә. Әле яшәргә тиеш бу авыл ди ул. Яшәргә тиеш, ләкин ничек? Анысы риторик сорау. Мир Мәхмүтович, хәерле көн. Инде бүген бик матур бәйрәм көнне сез җыелыштыгыз шушы авылда. Нинди бәйрәм, нинди максат белән? Монда основном Рушан абый директор школы эшләп алган. Шул 67 елдан элеп үзенең укучыларын халык киткәннәр җыелыш тәртибен үзләрчә очрашу организовать иткәннәр. Бүген инде безнең традиционный бәйрәм дә туры килде, 1 май, мир труд май. Шунара күрә инде бергәләп уздырырга решили инде. Җыелырга инде вата мәдәният йортында һәм күрештерергә. Үзегез күрәсез, халык мәшкәр килә, бер-берсе белән күрешеп туя алмыйлар. Шунара күрә миңа калса бик әйбәт бу очрашу. Шулай торган урыннарынан маслар, әби бабалары монда күмелгән, туганнары монда яшәлде. Киләчәктә газ булачак Алла курса быелның август аенда. Шулай дип көтәбез. И мин уйлыйм, что бу җыелыш бик уңай якка булырга тиеш. Мир Мәхмүтович, менә сез газ ышандырасыз әле булыр дип Алла бирсә. Безнең авыл халкы бик борчуда, авыл бетә дип. Менә сезнеңчә ничек, авыл бетермесең бершегә? Авыл бершегә тиз генә бетмәячәк. Газны мин ышандырам, потому что газ почти что һәрбер өйгә кергән инде, монтирован бөтен ниләре кергән. Лишь калды кагыз эчендә генә. Шунара күрә частный партнерство белән кеттеләр. Анда мал түгелгән, шунара күрә ул газга китәргә тиеш түгел, һәм газ быел булачак. Сергей Иванович бик ышандырды аны, уже финансирование ышандырды, составить дорожную карту и обещал до Нового года подключить и старый зеленый, и новый зеленый. Без аны бик озак еллар көтәбез. Надеемся, ышанып калабыз инде дигәндә. Рәхмәт бик зур. Бер күрешү үзе бер гомер, дуслар. Әлеге чараны оештыручы Рушан Идиятулла улы Ягудинга мин барлык яңа зеленыйлылар һәм үз исемемнән дә түбән генә башымны иям. Шаугыр килеп, җырлап биеп үтте бу көн. Күңелләрдә мәңгегә онытылмас хатирә булып тарихка керер ул. Ләкин шушы урында яңа зеленый иде дип әйтергә озак калмаган инде. Бу хакта район хакимиятенә дә һәм әлбәттә авыл халкына да тирәнтен уйланырга кирәк.